Хәзер сезнең игътибарыгызга Татарстан рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстанда яшәүче милләт вәкилләренең туган телләрен саклау һәм үстерү комиссиясе белән берлектә эшләнгән «Тел сагында» дигән махсус проектның чираттагысын тәкъдим итәбез. Исәнмесез, мин тел сагында туручы Динә Нишмеддинова. Күптән түгел безнең тапшыруны даими рәвештә карап баручы Гөлназ исемле ханымнан видео язма килеп иреште. Әйдәгез бергәләп карап узыйк. Хәерле көн, ГТРК каналы. Минем исемем Гөлназ. Менә сезнең тел сагында тапшыруы зур гына адымнар ясый һәм менә Бауман урамында йөргәннән соң күп кенә хаталар төзәтелде. Күптән түгел миңа аэропортта булырга туры килде. Һәм анда дөресен генә әйткәндә татарчага тәрҗемә итү буенча берничә хата чыкты. Әле ул минем күзгә күренгәне. Әгәр дә сез аэропортка барып, аларны тикшерсәгез, бик яхшы булыр иде. Гөлназның телебез өчен жон атуына без берничек тә битараф кала алмадык. Һәм Казан аэропортына тулы бер команда белән юл тоттык. Без аэропортта. Илме һәм мәгълүмати токталардагы хаталарны табу өчен безгә аэропортның бик зур бинасын аркылыга буйга йөреп чыгарга кирәк иде. Кергәчүк мин сулга борылдым. Ашау üşү урыннарын уздым һәм күзем мәгълүмат җиткергән токталарга төште. Стойки регистрация гыйбарәсен теркәлү өстәлләре дип тәрҗемә иткәннәр. Монда әллә ни бәйләнер урын юк кебек. Ә менә выходы на посадку гыйбарәсен кузгалып китү урынына чыгулар дигәнне укыгач аптырап каласың. Русчасын аңламаган кеше өчен бу тәрҗемә чыктым аркылы күпер кебегрәк килеп чыга. Прилет международных и внутренних рейсов гыйбарәсе халыкара һәм эчке рейслар белән килү дип тәрҗемә ителгән. Монысының да ватып җимереп аударылган тәрҗемә икәнлеге аңлашыла. Тип сорау: ничек булырга тиеш соң дөрес тәрҗемә? Без бу сорауны тел белгеченә юлларга булдык. Выходы на посадку самолетка яки очкышка чыгу юллары яки юлы. Прилет международных и внутренних рейсов халыкара һәм эчке рейсларга килү урыны. Ә менә монысы инде башка мәгълүмати токта. Электропоезд в город гыйбарәсен шәһәргә электропоезды дип язып элгәннәр. Электропоезды в город шәһәргә бара торган электропоездлар булса уңышлырак булыр иде. Вылет внутренних рейсов эчке рейска китү урыны. Без бөтен аэропорт буенча йөреп чыктык һәм бик күп хаталарга тап булдык. Шунсы аяныч. Безнең Казан аэропорты бик татар шагыйре Габдулла Тукай исемен йөртә икән. Биредә татар теленә аеруча сак караш булырга тиеш. Тип сорау: илме такталарда урнаштырылган мәгълүматны кем тәрҗемә иткән? Хәзер бу сорауның очына чыгып булмый, ләкин без барыбер аэропортның генераль директорына Сергей Анатольевичка хат юладык. Безнең сүзне игътибарга алырлармы юкмы, бу сорауга җавап бирергә әле иртә. Вакыт күрсәтер.